Түзіліште эшләр алдан билгеләнеп, план график нигезендә барырга тиеш. Балалар иҗат үзәгендә төзелеш барышы белән танышкан район һәм шәһәр башлыгы Алмаз Әхмәтшин төзүчеләр алдына шундый бурыч куйды. Биредә подряд оешмасы стена өйне тәмамлап килә. Бу көннәрдә тәрәзәләр куюны планлаштыра. Түбә ябу эшләре башланачак. Шушы якын көннәрдә тәрәзәләр кую булачак. Һәм инде отопление сетләре тарту, йылылык, су сетләрен тарту эшләре һәм канализация тарту эшләре бер вакытта башкарыла. Эшләрне тәмамлаштыру инде июнь айларына. Календарда февраль айы, әмма моңа да карамастан төзелеш эшләре барлык юнәлешләр буенча да бара. Корея урамында безнең яңа спорт комплексы бассейн белән төзелеш бара. Аның шулай ук бүгенге көндә төзүчеләр бөтен куәтләренә эшлиләр. Эш кызу бара. Объектны тапшыру вакыты шулай ук июль айы. Июль айы шулай ук хәзерге көндә башланып китәчәк төзелеш безнең Түбән Нурлат микрорайонында. Анда 310-га клуб төзеләчәк инде. Бу микрорайонда безнең һәм бара торган эшләр буенча төзелешләре бу безнең яңа микрорайон әйтәбез инде Кореева урамында шулай ук күп катлы йортлар төзелеп килә. Шушы көннәрдә башлана 4нче йорт, 30 квартирлы 3 катлы йорт төзелеш башланачак. Һәм бүгенге көндә безнең Югары Нурлат микрорайонында балалар өчен ат спорт мәктәбе төзелеше бар. Аның да кулланышка тапшыру вакыты шулай ук җәй айлары. Район башлыгы төзелеш объектында булганда төзүчеләргә үз тәкъдимнәрен җиткерде. Техника куркынычсызлыгы таләпләрен үтәү, сроклар һәм сыйфат шуларның иң мөһимнәре.